Ауыр юғалтулар һәм әсе көй яшьтәре аша яуланган бөйек киңүгә быел 75 ел. Башкортстан Юлдаш телеканалында бөйек киңү көненә арналган телемарафон дәвам итә. Һаумыгыз, кадерле ветерандар, тыл уңгандары һәм барлык хәүефсезлек сараларын үтәп, байрамды өйдә каршы аласы хөрмәтле тамашачылар. Барыгызны байрамнан котлайбыз. Өйдә калыгыз. Башкортстан Юлдаш телеканалы байрамдың иң кыйммәтле мәлләрен һезнең өчен тура эфирда күрһәтә. Студиялы без алып баручылар Гөлсимә Иштанова һәм Рәмзил Сәлманов эшләйбез. Бәйләнеш өчен телефон 2-925-925, Өфөнең коды 347. Мин студия кунактары белән таныштырам. Шулай итеп, бүген безнең менән Башкортстандың Милли музее генераль директоры Марат Зөлкарнаев һәм Республика Милли архивының бүлек итәкчесе Зөлфәр Гатиятуллин. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Шулай итеп, көндең мөгаенда иң истәлекле вакыйгаһы ул әлбәттә генерал Миңлегали Шаймуратовтың Герой медалының Өфөгә кайтуы булгандыр. Тулкынландыргыз мәлде тагыла бер тапкыр иткә төшереп карап алырга тәкъдим итәбез. Глава Республики Башкортостан, указом президента Российской Федерации, генерал-майору Миңлегали Шаймуратову присвоено звание Героя Российской Федерации. Передаю вам медаль «Золотая звезда Героя Российской Федерации» для вечного хранения Республики Башкортостан. Дорогие ветераны Великой Отечественной войны и труженики тыла, уважаемые товарищи, хөрмәтле иптәшләр, искренне от души поздравляю вас со знаменательной датой в истории нашей страны, 75-й годовщиной победы советского народа над фашистской Германией. Башкортостан всегда славился своими батырами. Сегодня я обращаюсь к вам с Советской площади Уфы. Именно здесь, в марте 1942 года, командир башкирской кавдивизии Миңлегали Шаймуратов доложил руководству республики о подготовке к отправке на фронт. В своем последнем походе генерал Шаймуратов доказал, что нет выше чести, чем погибнуть, сражаясь за Родину. Прошел не один десяток лет, прежде чем награда нашла героя. Сегодня я передаю золотую звезду генерала Шаймуратова на вечное хранение в Национальный музей республики. Это великая награда, гордость всего Башкортостана, символ подвига и несокрушимой силы духа наших земляков. Их имена всегда будут жить в наших сердцах. С праздником, товарищи! С Днем Победы! Байрам менән! Шулай итеп, ниһаять алтын йондыз үзенең хуҗаһын тапты. Шулай бит. Медаль Башкортостандың милли музеенда һакланасак. Марат Миңлегалиевич, бына һез кабул итеп алдыгыз медалды, тәэсиратларыгыз ниндәй булды? Тулкынландыргыз мәл, шулай бит бүген. Был искиткеч тулкынландыргыз мәл, сынап та был сараны был бик узак көтүп алынган. Башкортстан халкы өчен, Рәсәй халкы өчен ул күптән инде 47-нче елда ук башланган, 50-нче елларда ук аны кайтарырга тырышу һәм 2012 елда кайтарырга хорап бүтә халык мөрәҗәгать итә. Һәм менә был инде менә ошо көндә 75 еллыгына был Башкортстан халкына, уның бөек ватан һугышында үзенең яугирләренә һәм тылда хезмәт иткәннәргә барыһына ла олы зур баһа, әлбәттә нык тулкынландырыш булды был. Сынап ташлайдар. Зөлфәр Габитович, һез бүген комментатор буларак эшләнегез, һезнең тәэсиратларыгыз ничек булды бүген? Әлбәттә, Марат Миңлегалиевич менән мин дә килешәм. Был тулкынландыргыс мәл, шулай ук тарихи мәл дип тә әйтергә мөмкин инде. Без моны тарихты язуда катнаштык дип әйтергә мөмкин инде. Әлбәттә, был моны ошо награданың безнең республикага кайтуы, ул ошо һугышта катнашучыларга һәм шул ук тыл хезмәткәрләренең барыһына ла шул югары баһа булып тора инде.
Һәм ул әлбиттә бына тап халыктың күпләп һорауы буенча шулай бит инде. Димәк, безнең халык ысынлап та үзенең батырларын данлай, ханлай һәм итләй, горурлата дип әйтергә мөмкин. Марат Мингалевич, бұл медал қайда һакланасак? Нинди залда? Был медал безнең Башкортстан ватан һугышы, бөек ватан һугышы осырында залында һакланасак. Әлеге көндә без яңынан матур күргәзмә эшләнек. Был күргәзмә Башкортстан 112-нче кавалерия дивизияһы ветерандарының материалдарынан монда эшләнгән декабрьгә тиклем был күргәзмә эшләячәк. Музей асылу менән безнең халык бөтәһелә килеп карай аласак. Декабрьгә дип аныклап әйтүегез бушка түгел, шулай бит? Һуңынан инде без аны бөек ватан һугышы осырындагы залга күсерә сакбыз. Шунда буласак ул. Декабрьгә тиклем дип әйтүегез бушка түгел, шулай бит? Безнең республикала махсус дивизияның, Башкорт атлы дивизияның туган көне календарда билдәләнде. Biz уйлайбыз, был йондызды, ул йондыз ысын бөтә безнең халыктың баһаһы һәм уны улар барһыла килеп күрергә тиештәр. Ошо көндәр, авыр көндәр үтү менән мәктәп укучылары, вуз студентлары һәм кем бөтә районнардан килеп күрә алалар. Һәм без шулай ук районнарга үзебез дә күргәзмә ибәрәсәкбез. Улар аны ел буена, бәлки декабрьгә тиклем дә кайбер районнар алып бетер. Был күргәзмә ул стенд формасында, ул Шаймуратов һәм 112-нче кавалерия дивизияның тарихына бәйле буласак. Һәм монда күп материалдар һаклана, шулай бит? Бүген әйтергә кирәк, Милли музейда 112-нче кавалерия дивизияның һәм Шаймуратовтың шәхси әйберләре бездә һаклана. Шулай килеп сыккан бөек ватан һугышы тамамланудан һуң анда музей хезмәткәрләре артефактлар ия башлай. Һәм 1963 елда 112-нче кавалерия дивизияның байрагы кайтарыла Башкортстанга, ул бездә һаклана. Һәм Шаймуратовтың шәхси киемнәре, шулай ук башка ветерандардың, мәсәлән, Таип Кусимовтыкы, Таһир Кусимовтың һәм Сайфулла Халилов Хабировтыкы һәм башка күп кенә ветерандардың шәхси әйберләре һаклана. Бик кызык, шулай бит, карантин тамамлану менән барып күрергә кирәк. Ысынлап та мына Советтар Союзының дивизияларындагы иң күп геройдар булган исемлек тагыла бер кешегә артуы, был ысынлап та һәм ул герой Рәсәй герое булып артуы. Әлбәттә шул дивизияны итәкләгән кешенең үзенең герой исеме булмай йөрүе һәм бүгенге көндә булып куюы, был бик тулкынландыргыс. Мин тамашасы буларак кына үзем ошо картажды карап утырганда нык тулкынландым, күзгә яшьтәр иркилде. Һәм һезнең ничек тулкынлаганыгызды әйтеп тора ала юктыр инде. Был алтын йондыз өчен яуаплык алган кешегә, шулай бит. Без аны бөтә халыктыкы һәм без аны халыкка күрһәтергә тырышып, Кидән күрербез ысынлап та. Алла боерга. Әйе. Һәм шулай ук беләбез, музейда Шаймуратовтың һәм башка дивизия командирларының шәхси әйберләреннән тыш байрак та һаклана. Байрак. Ул туралы ул ничек һаклана? Әлбәттә, һәр бер икмәсен һугыш вакытында ул байракты һаклау, мин шуны һәман күз алдына килтерәм дә, бер ничек тә осына сыгалмайм уйдарымның. Ул байракты ничек һаклап йөртергә була һугыш мәлендә? Байрак ул байрактың тарихын кыскасы. Байрак ул дивизияның әйтергә кирәк горурлыгы, дивизияның ул йөҙөк кашы, ул дивизияны сынапта аны һакларга һәм кайһы кискен мәлдәрдә дип әйтәйек, шулай бит. Кискен һаклау әлбәттә ул инде батырлык талап иткән һәм әйтергә кирәк, был байрак Бакый Валиев алып сыга. Һәм уны ул командир Биловка тапшыра, ул үзе был турала бик төптән һөйләй, хәбәр итә. Нисек алып сыгалар, бына ошо моментта искә төшереп үтәйек әле. Әйтергә кирәк, 112-нче кавалерия дивизияһы иң дөр максаттарының береһе булып, ул рейд душмандың тылына рейд алып баралар. Әгәр дә Ахмадиевтың китабын укып караган сакта, без күрәбез. 112-нче кавалерия дивизия рейдтан сыга алмай. Көндә бер рейдка, шуннан һуң бер атнага улар немецларның тылына 100 километр кергәндәр. Һәм бына ошондой осракта байракты һаклау кирәк, шулай бит. Һәм улар иң мөһим, иң авыр куелган максаттарды, иң авыр хәлдәрде улар сынапта душманның тылында уларды кыйраткандар.
Уларды бит инде кырагай дивизия дип тә әйтеп үткәннәр. Сүнгә тигәндә уларның хугышуында батырларның бигрәк кылыстар менән дә рукопашный бойга сыгылары ул төптән итеп күрһәтелә. Һәм был вакытта Шаймуратов улар камауга эләгә һәм был вакытта уларга сыгырга кирәк була үз ягына. Шаймуратов генерал үзе бик яваплы карар кабул итә. Ул нимә генә булмаһын, икенче корпусты сыгарырга һәм утты, дошмандың утын үзенә кабул итә. Үз группа белән сыгып китәләр һәм бер группа ул байракта алып сыга, икенче 7-нче корпус сыга, дошман инде Шаймуратовты камауга алыр өчен бөтә көстәрен буларга юнәлтәләр. Шулай итеп Шаймуратов ул байракты гына түгел, 7-нче корпусты сыгара һәм бөтә утты, дошмандың утын үзенә сакыра. Шулай итеп ул батырдарса һәлак була һәм уны бөтәгә камауга алырга тырышалар, ләкин улар бирешмәй һәм әйтергә кирәк, улар хиделәр буларның төп көс монда икәнен һәм уны камауга алып, бөтә уттан, бөтә артиллериянан, бөтә булган махсус үзләренең хәрби тактикаһы менән улар Шаймуратовты басалар. Был вакытта инде байрак һәм 7-нче корпус окружениенә сыгып кала. Шуның өчен әйтергә кирәк, Шаймуратов зур батырлык күрһәтә. Ул бөтә үзенең яудаштарын, күптәрен үлемдән һаклап алып кала. Ошол вакыйгалар 23 февраль көндө булган, әллә мин яңалыш ишеттем. Шул була. 23 февраль көнне символик рәвештә шулай үзенең полкын һәм башка солдаттарды һаклап алып калган Шаймуратов генерал. Ысынлап та, был безнең тарих, ул безнең Башкортостандың тарихы һәм ул горурлык 112-нче Башкорт атлы дивизияһы, шулай бит. Әмма Башкортостанда һугыш елдарында 40-тан ашу хәрби берекмә оештырылган. Шуларның береһе 1292-нче Салават Юлаев исемендәге танк гаскәрләренә каршы артиллерия полкы. Ул белеүемсә, буна 42-нче, әллә 43-нче елдамы, Зөфәр Габитович, әгәр яңлышам төзәтергез, тап атлы кавалерияга ярдәмгә оештырыла. Буна уның язмышы нисек булды икән? Тулырак беренче мәгълүмат әйтеп китегез әле уң турында. Бана 1943 елның март айында безнең республиканың халык комиссарлары советы коммунистар партиясының өлкә комитеты менән берлектә карар кабул итәләр инде. Ошо карар нигезендә ошо артиллерия полкы оештырыла. Һез дөрес әйттегез, ул иң беренче безнең етәкчеләрнең уе буенча был полк ошо Башкорт кавалерия дивизиясына кушылырга тиеш була, уны көсәйтергә тиеш була инде. Тик ул вакыттагы штат буенча инде Башкорт кавалерия дивизиясында артиллерия полкы булырга тиеш булмай, шуга уны 2-нче армияга бирәләр инде. Был полкты оештыру апрельдә башлана. Апрельдә карар кабул ителә инде, ошо моны тәүдә безнең ошо хөкүмәт һәм коммунистар партияның Германияга еңү менән барып итә, шулай бит был полк. Май айында оештыру башлана, 2 айдан уларны фронтка ебәрәләр. Шулай да бана беренче һугышты улар ноябрь айында гына кабул итәләр инде. Һәм беренче һугышта ук улар үзләренең төп бурысын үтәйләр инде. Ошо беренче һугышта улар 48 немец танкын кайраталар инде. Был бик зур хан була инде. Кызганыска каршы улар ошо беренче һугышта был полк үзелә бик зур югалтулар кисерә, шуга уны адактан яңадан комплектовать өчен тылга сыгаралар инде. Бунан соң ошо төрле армиялар составында ул Берлинга хәтле барып җитә, адактан май айында Чехословакияга күсерелә. Шулай итеп, ул үзенең данлы юлын һугыштың адагына хәтле дәвам итә инде. Салават Юлаев исеменә тап төшермәй, ул да шулай бит. Тагыла шуныһын Милли музейда ошо полкка бәйле бер артефактлар бар микән, Марат Миңгали? Был полкка бәйле безнең фотодокументтар бар. Фотодокументтар һәм улар хаклана, уларды күрергә мөмкин. Оның байрагын, мәсәлән, дивизияның байрагы кебек. Дивизияның байрагы кебек юк, хакланмай. Уны алып булмай. Бездә Башкортстанда эшләнгән 112-нче кавалерия һәм 113-нче кавалерия дивизияның 2 байрагы бездә хаклана. Калгандары улар оборона министрлыгында Мәскәүдә хаклана. Тагыла бана шуны өстәп әйтергә теләр инем. Бана ошондай Салават Юлаев кебек милли геройдың исемен йөрөткән бүтән бер генә республикала бандай хәрби соединениялар юк.
ул бердән-бер бөтә Советтар Союзында бана шундай хәрби соединениене милли герой исемен йөрөткән. Ул рәсми документларда шулай бармы исеме? Әйе. Ул шулай кабул ителгән. Шулай бердән-бер булһа ла, бүген Бөек Киңүдең 75 еллыгын каршы алган сакта милли героебызның исемен йөрөткән ошо полк турында без бик аз беләбез. Һәм бына беренче тапкыр без тамашачыларга мөрәҗәгать иткәнебез булды. Зинһар, әгәр дә һез был полкта хугышкан, хугышырга мөмкин булган ветерандар турында нимәләр белһәгез, безгә хәбәр итегез дигән һораулар ебәрдек, әмма кызганса күрә җавап ала алманык. Был безнең тарихтан ак таптарның бере. Һәм бына ошо ак таптарды, тарихтың ак таптарын асыклау максатында Башкортстан Юлдаш телеканалы Бөек Киңүдең 75 еллыгына Башкортстан Республикасы турында аз билдәле 75 факт акциясын игълан иткәйне. Һәм редакцияга тамашачылардан бик күп хаттар килде. Сайтка инеп анкеталар тутырдылар. Барыгызга ла ихлас катнашканыгыз өчен зур рәхмәт. Иң сағау һәм кызыклы факттарда еңеү көнендә тура эфирда күрһәтербез дип һүз биргәйнек. Хәзер шуларның берсе снайпер Абдулхак Локманов турындагы видеоязманы карарга тәкъдим итәбез. Бер көндө кискә табаны агас башына менеп ултырдым да күзәтәм. Бер фриц ак тукымыга нидер төйнәп күтәргәндә авыл ягынан килә. Таларга баргандыр инде. Ашыкмай гына тытыны ыскындырдым. Фриц күкрәген тотып егыла. Оҙаҡ та үтмәй икенсеһе окоптан сыҡты. Аткайным эйеле барган килеш дөмөктө. Был юлы мин рәттән 3 немецты юк иттем. Башка эштәрдән аз гына бушану менән тагыла кызыклы һунарга сагасакмын. Был юлдар 112-нче Башкорт кавалерия дивизияһы комиссары Сәғит Алибаевтың көндәлек биттәренән тигән китабынан. Кулына мылтык асып фашистларга һунарга сыккан яугир дивизияның оста снайперларының бере Ғәлләм Салихов. Ул Баймак районы Мостай авылынан һугышка 1941 елның декабрендә алына. Кызганыс, бындай һунардарның бере снайпер өсөн һуңгыһы була. Яугирҙың ҡайҙа вафат булыуы һәм ерләнеүе тураһында аныҡ мәғлүмәт әлегә тиклем юҡ. Ғәлләм Салиховтың варithтары һаман да эҙләнеү эшен дауам итә. Саҡ ҡына яңылышлык китте. Беҙ әле 112-нче Башҡорт атлы кавалерия, Башҡорт атлы дивизияһының снайперы Салихов тураһында яҙма ҡараныҡ. Әгәр дә снайпер Абдулхак Лукманов тураһында ентекләберәк, тулыраҡ белгебеҙ килә. Беҙ бөгөн уның ҡыҙы, геройҙың ҡыҙы Лена Абдулхак ҡыҙы Садыковаға мөрәжәғәт иттек. Ул беҙҙең менән бәйләнештә. Беҙ һеҙҙе тыңлайбыҙ. Һаумыһығыҙ? Хәйерле көн, дуслар. Барығында алы еңел бәйрәм белән тәбрикләйем. Исәнлекләр, саулыҡлар, донъяларға именлекләр теләп ҡалам. Рәхмәт, рәхмәт. Шулай итеп, әйҙәгеҙ атайығыҙ тураһында ҡыҫҡаса мәғлүмәт биреп китәйек әле. Ул бер яңғыҙы 29, әгәр яңлышһам төҙәтерһегеҙ, фашисты юҡ итеп, күперҙе, Кировоград ҡалаһындағы күперҙе һаҡлап алып ҡалған, шулаймы? Әйе, ул икенче Украина фронтында хеҙмәт иткәндә, аларға әмер алына, Кировоградны бик фашистлар нығытылған булғандар, анда керерлектә түгел. Шул дзотлар бөтөн ерҙән нөктәләр аталар. Ул әмер ала хәзер бер үзегенә кереп китәләр. Линия фронтына сызыгын бер үзегенә үтә. Аны солдатлары ятып кала. Ул үзе яшенеп керә дә 2 малай аңа ярдәмгә килә. Урында яшәгән местный 12 яшьлек балалар, алар немецларның нөктәләрен алданып күргән булганнар. Әтигә алар әйтәләр, әти 2-3 нөктәне сразу юк итә. Үзе дә ранен була шул вакытта. Шуны балалар әтине инде әйдәп подвалга үзләренә алып төшәләр. Әтинең ранысыннан подвалда бер кызыкай шуқып ранысын алып бәйлей. Шунан тагын алар күперне шартатырга килгәннәрне үзе күреп калалар инде. Анда амбразурын тишектән. Шунан анда күпергә инде өйрөлеп киләләр инде фашистлар. Хәзер әтин үзенең ҡулы раненый бит инде, теге бала безгә заряжать итеп торган мылтығын әти ата торган. 29 кешене шунда уже салган инде. И күперне уже ататырга бирмәгән. Шулай итеп күперҙе һаҡлап алып ҡалған. Шулай бит һеҙгә ул бала саҡтан һөйләй инеме?
Ничек? Бала саҡтан ул һеҙгә был турала һөйләгән, шулай бит? Иә. Һәм был батырлығы өсөн Абдулхақ Лоҡмановты командирҙары Советтар Союзы геройына тәҡдим итә, шулай бит? Дивизия командиры Ковтун Станкевич, мен аларның үзендә приемда булдым. Без Евпаторияда ял иткән вакытта без местный газетада аның турында статьясын укыдык та, аңа военкомат аша рөхсәт алып, аларга бардык. Ул үзем анда полковник идем, үзем беләм, башкорт бөркөтө дип йөртә торган ик бул егетне. Менә ничек моның приказ үтәлмәгән дип аптырап инде, бик анда хайран калды, кайгырды, ярдәм итәргә тырышымын дигәне, бик үзе улы авызы иде инде ул вакытта. Шуңа күрә аның барып итәлмәгәндер инде. Әти документларын Калининга ибәргән, анда безгә ответына бараның, что документларны уже принимать ителгән Мәскәүдә. Карауга тапшырылган дип. Азактан инде ул ничек каядыр югалып калды шулай. 365 немесне ул дошманны үтергән бит инде. Үзе счеты булай да бик зур гына. Батыр һәм мәргән булган атайығыз, шулай бит. Зур рәхмәт һеҙгә, зур рәхмәт. Шулай итеп, хөрмәтле тамашасылар, тағы ла бер тапкыр эфиргә төшерәбеҙ. Беҙҙең менән бәйләнештә снайпер Абдулхақ Лоҡмановтың ҡыҙы Лена, Абдулхақ ҡыҙы Садыкова булды. Бәйләнеш өсөн зур рәхмәт. Атайығыҙ тураһында иҫтәлектәрегеҙ менән уртаҡлашҡанығыҙ өсөн. Снайпер Абдулхақ Лоҡманов Кировоград ҡалаһында күперҙе һаҡлап алып ҡалған, 29 фашисты үлтергән һәм был батырлығы өсөн Советтар Союзы геройы исеменә тәҡдим ителгән. Әммә билдәһе сәбәптәр арҡаһында документтар һәм снайпер кенәгәһе юғалған. Снайпер кенәгәһендә Абдулхақ Лоҡмановтың 300-дән артыҡ фашисты шәхсән юҡ итеү тураһында яҙма булған. Беҙ Лена Садыҡова менән Skype аша һөйләшкән арала беҙҙең студияға тарихсы һәм йәмәғәт эшмәкәре Бөтә донъя башҡорттары ҡоролтайы башҡарма комитеты ағзаһы Азат Ярмуллин килеп ҡушылды. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ, Азат Шәкрәйәнеш. Бына ошондай яҙмаларҙы ҡараған саҡта, бына әле 112-нсе башҡорт атлы дивизияһының снайперы тураһында ла ишеттек һәм шундай фекергә киләһең. Беҙҙең олатайҙарыбыҙ мәргән булған, мәргән уҡсы булған, шулай бит. Әйткәндәй, Әлбиттә, мына тағы бер Ватан һуғышында тағы бер снайперҙы Парижға саҡлап барғандар. тағы бер снайперҙы ла белергә әйтеп китергә кәрәк дип уйлайым, сөнки Ишембай районы Маҡар ауылынан ул Ленинград фронтында һуғыша, хатта мына ул Ленинград фронтының гәзиттәрендә 502 дошманды юҡ иткән Әхәт Әхметйәнов. Уның туған ауылында һәйкәл асылды. Шулай уҡ мына беҙҙең ҡоролтай башҡарма комитетының тырышлығы менән күргәҙмә ойоштырылғайны былтыр Ленинградта, Санкт-Петербургта. Шуға күрә ысынлап батырҙар күп. Беҙ уларҙы онотмайбыҙ, шулай бит. Мин һорауым, Зөлфәр Ғәбитович, һеҙгә. Бына шундай һүҙ яңғыраны, снайпер кенәгәһе һәм башҡа күп кенә документтары юғалтҡан, юҡҡа сыҡҡан. Уларҙы нисектер юллап буламы? Был әлбиттә ул документтар булырға тейеш. Ошо оборона министрлығының үҙәк архивында Подольскида һаҡланалар моғайын. Ошо хәрби частың номерын күрһәтеп, шунда мөрәжәғәт итергә һәм унан ошо снайпер кенәгәһенең күсермәһен алырға кәрәктер. Һәм ошо бөтә документтарҙы яңынан шул йыйып күсермәләр инде яңынан биреп ҡарарға кәрәктер моғайын дип уйлайым. Бәлки монда ул документтар һаҡланһа ла, фамилияла яңылышлыҡтар булыу ихтимал. Бер хәрефкәме, ике хәрефкәме. Исемдә, ул ваҡытта төрки исемдәрҙә яҙыуҙа Айырыуса хаталар күп киткән. Хаталар ныҡ күп. Бына төрлө сайттарға кергәндә, бына мемориалға, Победа яки бына үҙең ата-бабаларҙың шул миҙалдары тураһындағы сайттарға керһәң дә, унда исемдәре нисек кенә яҙмайҙар. Бына шундай хаталар арҡаһында ла ул тапшырылмай ҡалыуы ихтимал. Әйткәндәй, бына һеҙ Бейек Киңеүҙең 75 йыллығына ап билдәле факт дигән акцияның эксперт советы ағзаһы булдығыҙ. Ошондай тарихтар күп килдеме? Әлбиттә, ундай тарихтар осрай, унда исемдәрҙә яңылышлыҡтар булыула, шул бына факттар килтерә бит инде кешеләр. Йәйһә бына кемдер бына ошо ниндәйҙер батырлыҡ күрһәткән, уға награда буларға тейеш булған, наградный документтар киткән, әммә юғалтылған дип әйтәләр инде. Йә барып етмәгән штабҡа, йәйһә Герой баһаланмаған. Герой баһаланмай ҡала, үҙ баһаһын алмай. Икенсе яҡтан, бәлки хәрби частар бит урынында тормай, бер ерҙән икенсе ергә күсә, шул ваҡытта
Һалдаттар да яралана, шулай Халыктар бит. яраланып, госпитальгә эләгү, адактан бөтенләй икенче частька барырга эләгү мөмкин. Миллионлаган һалдаттар хәбәрһеҙ югалган осорда документ югалуы бәлки ул табуы, ягъни тагыла кыйынрактыр. Акцияга тагыла нинди тарихтар килде? Тамашачылар үзләренең отайдарының нинди тарихтарына уртаклашты? Бара иң кызыклылары дип әйтәм икән, тетрәндергәне дип әйтергә мөмкин. Моны тыл хезмәткәрләренең тылда эшләгән моны тураһында күп нәйләр булды инде, моны вакыйгаларда язучылар. Ысынлап та тылда ла еңел булмаган, онда киресенчә хатта авыррак булгандыр дип әйтергә мөмкин. Чөнки кем эшләгән, уларга гына бит инде әз генә норма бирелгән. Бүтәнләргә норма бирелмәгән. Норма дигәнне лә күз алдына килтерәбез инде нисек булуы. Әз генә булган. Шуга күпкә кыен булган. Бердән, икенчедән, ошондай әз генә норма алып эшләгән вакытта ла тыл фронтка нык ярдәм иткән. Һәрбер моны республикага ул вакытта ниндәйдер разнарядка килгән инде. Мәсәлән, моны безнең архивта төрле документлар бар. Шулардан күренүенчә, моны харык тирәһеннән тегелгән тундар ел, палашулыктар ел тураһында инде һәрбер районга нисә тун йөргә шул бүлеп бирелгән инде. Һәрбер район күпме тапшырган, планын үтәгәнме, юкмы, әкемдә насар үтә шундай. Ул моны бер генә мисал. Ит, адык-түлек һәм башка йылы киемдәре улар нык күп булган. Бана шуларды тасвирлап язган вакыйгалар бар инде. Шунан тагы ла бер вакыйга, бер тарих укып әйткән инде. Онда тарихта инде агалык устылалар 4 ел буе, 5 ел буе барган хугышта, моны 5 ел буе сорашмаган булалар инде. Һәм моны Берлинда хугыш беткәч 9 май көнендә Рейхстаг эргәһендә шул агалык устылар осрашалар инде. Толкынландыргыс шундай. Нык толкынландыргыс шундай вакыйга инде. Шунан тагы ла бана безнең якташыбыз партизан отрядында тәүдә броневикты ремонтлап, уны кулланып, адактан инде танкты алып, Хадлыктан һөрәп сыгара ул хадлыктан сыгарып, уны немец танкларынан һөҗүм итеп, улардан частьләрен алып, уны аякка бастырып, ошо танк ярдәмендә адактан тимер юл станцияһы басып алулары моны зур батырлык инде. Һәм ул документтарда без Белоруссияга бәйләнешкә инеп, бу партизан турында мәгълүмат таратып алгайнык. Һәм Белоруссиянең килгән документтарда, документ күрсәтмәһендә якташыбызның фамилияһы Валетов дип бирелә. Буны яңа әйткәнек бит инде, фамилиялар, исем шәрифтәре үзгәртелә турында ихтимал, уның исем фамилияһы Валитов булгандыр. Шулай бит инде. Азат Шакирьянович, тагыла Шаймуратов генералга әйләнеп кайтайык һәм һорау һеҙгә. Үткән ел легендар комдивтың тууына 120 ел тууына билдәләгәндә, бөтә дөнья башкортлары курултайы Шаймуратов варифтары дигән проект игълан иткәйне. Һәм хәзер исемлек тергеделәме, тергеделдеме? Был проект без игълан иткәнек, чөнки менә без легендар дивизия дип һөйләйбез, күп һөйләйбез, әмма бактыһаң уның ошо дивизияларга катнашкан кишилердин әлегә тиклем исемлеге, толы исемлеге юк ине. Шуңа күрә лә хатта мына күп кенә мөрәҗәгать иткән кешеләр дә бар ине. Мына минең картатайым, атайым мына шунда хезмәт иткән, мына үзек йөртек мына мәгълүматлар инде. Шуңа күрә лә ошондай Құрылтайдың ошондай проекты барлыкка килде, халык проекты дип атанык инде. Һәм тәү сиратта халыкка мөрәҗәгать иттек. Мына халыкта ниндәй мәгълүматлар тупланган, шуларды йыю максатында анкета, фотографиялар һәм әйтергә кирәк, ысынапта зур рәхмәт әйткә килә, халык әүзем бул ел буе менә әле шул августтан башлап, менә әле көндәргә тиклем материаллар килеп тора, байтак материал килде, фотографиялар, документтар килде. Исемлектә күпме кеше хәзер? Исемлектә әле менә мин әле әйтеп китәйем, менә икенче этабы булды. Без военкомат, ягъни Башкортстан хәрби комиссариатына шулай мөрәҗәгать иттек. Ошо кавалерия дивизияга мобилизация буенча килгән кешеләрнең исемлеген һорап инде. Һәм өченче этап инде менә март айында оборона министрлыгының үзәк архивында барып шулай ошо кавалерия 112-си Башкорт кавалерия дивизияның фондында ултырып эшләп, 13
эште, деланы көсіріп алып қайттық енді 500 бет. Емғығы мына ошыларды топлап, ошылардан исемлік төдінік, һәм исемлікті бүгінгі күнде 3212 кеше келіп сықты. 4000-ге якын. 4000-ге якын. Мына мәгълүматтар буенча дивизия 42 ел фронтқа кеткен сақта 3220 кеше болған. Яғни біз 10 кеше тирәһегенә етмәне инде. Уныһыла етмәгән дип әйтергә була инде. Әмма нимәне әйтергә теләйбез инде, менә зур эш булды. Курултай башкарма комитеты хезмәткәрләре зур эш башкарды. Менә бул исемлекте яйып документтардан. Был бердән, икенчедән хатирәләрме уртаклаштылар, шулай бит? Хатирәләрме уртаклаштылар. Киләсәктә хәзер теләк инде, безнең теләк бар ине, әлбәттә, был исемлекте китап формасында, белешмә формасында эшләргә. Килеп сыгамы бул эш нисек? Менә әлегә ошо исемлекте яңанан минеңсә нитер кирәк. Толландыры кирәк. Чөнки кайбер бер исемлектәр тулы түгел. Унда исем шәрифтәр генә бар. Кайсы яктан ниндәй полкта хезмәткәндәр турында мәгълүматлар әлегә юк. Шуңа күрә лә менә халык менән әлегә менә без 8-нче кисәге көндән алып Курултайның сайтында, социаль селтәрләрдә, уның биттәрендә көненә 100 исемлек, 100 кешенән торган исемлекте баса башланык. 22 июньгә тиклем был исемлекте без басып халыкка сыгарасакбыз. Һәр кем менә карап, үзенең тугандарын табып, хаталар булга дип түгел, инде төзәтмәләр индереп, өстәмәләр индереп, был исемлек мен Алла буйырса, шунда камил исемлеккә әйләнер дип уйлыйм, тулыландырылып киресен. Һәм дивизияның туган көненә ысынлап та матур бүләк яһалар дип көтеп калабыз. Һәм менә Мой полк сайты формасында бәлки фотографиялар менән һәрбер яугирдин мәгълүматлары, документтары менән эшләнһә, минеңсә бик кулайлы, бик матур булыр дип уйлыйм. Һәм безнең менән бәйләнештә Кырмыскалы районы, әйдәгез тамашасыбызны тыңлап алайык. Һаумыгыз. Һаумыгыз. Үзегез менән таныштырып үтәгез инде. Кутлыбаев Фәргат Сәрит улы булам. Миңа 2 ел элек кулыма бер поэма килеп эләкте. Рус телендә Луганскидан Андрей Медведенко дигән «Нескончаемый рейд бесстрашным конникам Дебальцевского рейда посвящается» дигән поэма ине. Шуны Башкортстанга биреп кайтарган да, шуны башкорт теленә тәрҗемә итсәләр ине үзенең туган илендә Шаймуратовтың дип теләк белдергән булган. Минем кулга килеп эләккәч, мин Шаймуратовтың 120 яшен үткәргән вакытларда ошо поэманы башкорт теленә әйләндердем. Һәм ул үзебезнең район гәзитендә, Башкортстан гәзитендә басылып чыкты. Бик йылы кабул иттеләр. Зур кисерештәр ошо поэманы тәрҗемә иткәндә нык кисерештәр күз алдына китердем. Ошо Шаймуратов дивизиясының рейдтан чыккандагы һуңгы алышын. Колай ялан, кар өсте тулы мәйеттәр, үлектәр, фашистлар да, безнекеләр дә, аттар яталар. Һәм менә ошо кисереш менән мин бер тында ошо поэманы күз алдына килтереп, ошо хугышты тәрҗемә иттем дә халыкка күрһәттем инде. Һәм менә Шаймуратовга алтын медаль биргән көндәрдә, Россия герое исем биргән көндәрдә, үзем тагыла бер шигырь яздым инде. Ошо кисерештәр менән. Зур рәхмәт һеҙгә был хеҙмәтегеҙ өсөн. Ысынлап та батырыбыҙҙы туған илендә лә хөрмәт итәләр һәм батырлык кылган ерендә лә хөрмәт итәләр дип ышаныслы әйтергә мөмкин. Шулай бит. Азатчик Кирьянович, бына билдәле булуынса, Башкортостанда бер тагыла билдәһе факт тәртибаһына әйләнеп кайтабыҙ. Башкортостанда тагыла бер атлы дивизия ойоштырыла, ул 113-нче һаны менән билдәләнә. Әммә беҙ уның тураһында бик аҙ беләбеҙ. Нимәгә бәйле? Уның тарихы нисек була? Сында билдәле булуынса бит инде командалык, баш командалыктың фарманы менән гомумән милли республикаларда 20 кавалерия дивизияһын төзү тураһында карар кабул ителә. Шул исәптән Башкорт АССРында 112-нче һәм 113-нче кавалерия дивизияларын төзү карар ителә. Шулай ук 41-нче елдың ноябрында ошо 2 дивизияны төзү, тулыландыруу башлана. Әмма менә әле документтардан өйрәнгән тарихчыларның документтарынан, уларның өйрәнгән хезмәтләреннән караганда 2 дивизияны әлбәттә безнең республикага
еңелден болмай, туландыру, топлау, тәмин итеуден, бигерәк тә тәмин итеуден, әле мына тикшерүләрдән караганда кеше менән тәмин ителгән була бу дивизия тулыһынса дип әйтерлек. Әмма командалык составы, кәрәк-ярактар менән тәмин итү бик еңелгә булмай әлбәттә. Шуңа күрә лә ошо 42-нче елдың язында был дивизияны таратырга дигән карар кабул ителә инде. Тарату дигәндә ул икенче дивизияларга, икенче хәрби берекмәләргә кушу. Буның нигезендә 8-нче запас кавалерия полкы барлыкка килә. Ул Туйма Золото төп дивизияның төп составы ошо полкка туплана инде. Кайбер өлеше ошо 112-нче кавалерия дивизиясына җибәрелә. Шуңа күрә лә менә бу дивизияның тарихы шулай тамамлана. Бәлки менә мөмкинлектәр булган булһа, бәлки сынапта 2 дивизия фронтка киткән булыр. Һәм шулай ук данлы юл үтер инде. Данлы юл үтер. Янны Байгаматовтың башкортлар китте һугыш каһарманында 113-нче дивизияның ни өчен бөтерелүе турында бик һәйбәт язылган. Әйткәндәй, бына бу факттар темаһына әйләнеп кайткан сакта, Рәмзил үзең дә онда катнашкан, шулай бик тетрәндергес вакыйганы теркәгәйнек, без уны Бибинурның ак гөлдәре дип атагайнык. Яудан кайтмай калган солдатты көтеп гомер үткәргән Бибинур инәй турында һәм уның ак өметтесе ак төсте бедога Бибинурның ак гөлдәре дигәйнек. Будан тыш ундай катындар һәм балалы калган балалар һәм үсмерләр турында һугыш еллары уларның балалыгын урлаган бик күп материалдар килде. Шуларның береһе без Әнисә Инә Ямашаева хаты буенча ла факт әзерләгәнек, әмма вакытыбыз бик тыгыз һәм шуга без бәйләнешкә Башкортостандың тыл һугыш вакытында Башкортостан тәрән тыл буларак еңүгә индергән өлеше турында һөйләшер өчен тагыла бер кунагыбызны бәйләнешкә сакырабыз. Ул Күмертау калаһыннан Фәүзия Ишкинина. Фәүзия Гыйрфановна, һаумыһыгыз? Һаумыһыгыз. Һеҙҙең менән бәйләнешкә илеүебеҙҙең сәбәбе уҡыусыларығыҙҙың 7 фәнни тикшеренеүҙәре булғайны. Шулай бит уҡыусыларығыҙ нимә менән ҡыҙыҡһынды, ниндәй ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр тапты? Эҙләнеү эшен башларға бер ваҡиға сәбәпсе булды. Былтыр яҙын Ағиҙел журналының элекке тупланмаларын барлап ултырғанда күҙемә бер мәҡәлә салынды. 1995 йылдың май һаны ине ул. Юл адабы, ҙур ғазабы тип атала был мәҡәлә, авторы Әмир Әминев. Был мәҡәләһендә автор 1944 йылдың яҙ һәм йәй айҙарында Күгәрсен районы колхозларының Украинаға мал ҡыуып барыуҙары тураһында һөйләнелә. Һәм иң аптырашта ҡалдырғаны йәйәүләп ҡыуалар малды. Меңә саҡрым ерҙәрҙе ҡайҙа сабата кейеп, ҡайҙа яланаяҡ йәйәүләп үткән 20 йәшлек кенә Хәзирә Вәлиулла ҡыҙы Хәйретдинованың иҫтәлектәре менән уртаҡлаша автор. Улар 7 кеше... Фәүзия Гыйрфановна, һеҙҙе әҙерәк бүлдерәм. Был турала ысынлап та бик аҙ билдә. Шулай бит Башҡортостанның Украинаға мал ҡыуыу тураһында. Шулай ҙа Мансаф Ғиләжевтың китабы бар, Әмир Әминевтың бында һеҙ әйткән публицистик язмалары һәм тележурналист Луиза Фаршатованың документаль фильмы бар. Бына һеҙ өйрәнгән төбәк ул Күгәрсен районы була. Һәм һеҙ Күгәрсен районының архивына ла бараһығыҙ. Шулай бит. Ниндәй мәғлүмәттәр таптығыҙ унда? Күпме кеше юлланған? Нисә баш мал ҡыуып алып киткәндәр Украинаға? Күгәрсен районының архивында беҙгә 1941-45 йылдарҙа сыҡҡан район гәзитенең тупланмаһын бирҙеләр. Һәм беҙ үҙебеҙгә ошо ҡыҙыҡһындырған мәғлүмәтте таптыҡ. Күгәрсен районының коммуна байрағы гәзитенең 1944 йылдың 10 июнь һанында бер төркөм колхозсыларҙың Украинаға мал ҡыуып китергән сығыуҙары тураһында һөйләнелә. Һәм ысынлап та ветеринарҙар малдарҙы тикшереп, прививкалар яһағандан һуң 28 иң алдынғы колхозсы йәйәүләп оҙон ауыр юлға сыға. Димәк, 28 колхозсы Украинаға мал ҡыуып алып киткән. Димәк, 7 төркөм була, яңлышмаһам, шулай бит. Фәүзия Гыйрфановна, мәғлүмәтегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ысынлап та баһалап бөткөһөҙ була беҙҙең тыл хеҙмәтсәндәренең еңеүгә индергән өлөшө. Бөгөн беҙ һеҙҙең хеҙмәтегеҙ өсөн дә, хөрмәтле тыл уңғандары, ҙур рәхмәт белдерәбеҙ һеҙгә. Беҙҙең тапшырыуыбыҙ аҙағына яҡынлаша. Зәфәр Ғәбитович, ҡыҫҡаса ғына акцияға йомғаҡ яһағыҙ ине. Беренсә һүҙ менән генә. Әлбиттә, бына ошо бындай акциялар кәрәк. Бына ошо акция
рамкаһында килгән бөтә мәгълүматтар да игътибарга лайык. Һәр береһе уларның мына кеше яҙмышы уға бәйле бит инде. Һәм бына ошо эксперт комиссияның билдәләүенсә, ошо һәр бер фактты өйрәнеп, улардан һәр береһен бергә йыйып, китап итеп сыгарга да мөмкин дигән Ысынлап та китап булырлык мәгълүматтар тупланык без бүгін. Без елда был вакытта үлемһеҙ полкка сыга торгайык, еңеү парадына катнаша торгайык, әммә без быел өйдә калдык һәм тәү сиратта был безгә еңеү ялап алып кайткан хөрмәтле ветерандарның гомерен һаклау өчен булды. Һеҙгә өйдә калганыгыҙ өсөн ҙур рәхмәт, байрам менән ҡотлайбыҙ барығыҙҙы ла. Һәм тынлыҡ минутынан һуң, шулай бит, тынлыҡ минутынан һуң еңеү йырын йырларға саҡырабыҙ, сәғәт 7-лә барығыҙ. Ҡәҙерләрегеҙҙе нығыраҡ асығыҙ, иҫләйбеҙ, ғорурланабыҙ, онотмайбыҙ ветерандарҙы. Байрам менән барығыҙҙы ла. Байрам менән.